Азнакайга эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасының икътисад министры урынбасары Айрат Шәмсиев килде. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов озатуында алар төрле объектларда булып, Азнакайда кече һәм урта эшмәкәрлек субъектларын үстерү буенча фикер алыштылар. Очрашуда районыбыз эшмәкәрләре дә катнашты. Очрашуның төп максаты, Татнефть-Актив милкендә булган, барлык уңайлыклары, нинди дә булса эш башлар өчен барлык шартлар тудырылган биналарга эшмәкәрләрне җәлеп итү. Цель нашего сегодняшнего визита – это максимально использовать те возможности, которые есть у компании «Татнефть» и их дочерней компании «Татнефть-Актив» для развития предпринимательства. У них активы в 7 районах юго-восточной зоны. Вот сегодня мы в Азнакаево и решили показать предпринимателям, дать пощупать руками ту инфраструктуру, которая готова просто для развития бизнеса. Вот, мы сейчас посещаем уже второй объект. Предприниматели очень заинтересованы, и Татнефть-Актив готова рассматривать индивидуальные предложения по стоимости аренды, по форме взаимодействия, именно исходя из той бизнес-модели, которую готовит предприятие. Министерство экономики со своей стороны будет тоже прорабатывать меры поддержки для того, чтобы поддержать предприятие. Бүген безнең районда сәнәгать министрының урынбасары, Татнефть кешеләре килделәр. Аларның бик күп буш менә биналары бар. Безнең эшмәкәрләргә алар ташламалар белән эшләрен монда башлап җибәрергә үзләренең тәкъдимнәре белән безгә килделәр. Безнең әйтәбез инде, Азнакайда эш урыннары, яңа эш урыннары булдырырга теләк. Безнең инде теләк үзебезнең, бәлки әле читтән дә килерләр эш урыннарын торырга. Кемнәр эшләрен башлап җибәрергә әзер, менә шушы зур биналарда, монда суы да кергән, газы да кергән, уты да кергән, мөмкинлекләр бик зур. Рәхим итеп эш башлап җибәрегез. Сегодня проходит совместное мероприятие с участием представителей Министерства экономики Республики Татарстан и лично замминистра экономики Республики Татарстан Айрата Тулфатовича. Татнефть-Актив располагает значительными производственными свободными площадями в Азнакаевском районе, которые могут использоваться представителями бизнес-сообщества для начала организации, для расширения своего производства. Татнефть-Актив представляет, показывает, демонстрирует те здания, которые имеются, те территории, площади, которые имеют различные уже мощности, да, то есть подключенные свет, электричество, вода, канализация, имеют определенные какие-то, значит, преимущества в том, что отопление уже, охрана организована. То есть предпринимателям, бизнес-сообществу предлагается взять в аренду, выкупить или еще использовать какие-то механизмы для открытия своего бизнеса на пустующих площадках.